Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, булар барысы да безнең тапшыруыбызда. Бүген безнең программада. Шәриф Камалга 140 ел. Шәриф Камал татар укучысына хәзер инде үз тормышына, үз яшәешенә бәйле вакыйга күренешләрне яңа сыйфатта бирергә кирәклеген аңлап иҗат иткән шәхесләрнең берсе. Бакырчы авылы тарихы. Бакырчы авылы турында Коюм Насыри үзенең Бизгә иязе авыллары буенча дигән китабында язып киткән. Ул бу вакытта 1838 елдан бирле Бакырчы авылы бар дигән. Спортка гашыйк милләттәшебез. Уфадан җирле хәбәрчебез. Бәйрәм табыннарында җыйган шушы артык килограммнарны һәм гомумән арканы сәламәтләндерәм дигән Бүздәк халкы әлбәттә инде Вадим Нургалиевны белми калмый. Һәм менә миңа да бүген Вадимны якыннан белергә туры килде. Быел Шәриф Камалның 140 еллыгын билгеләп үтәбез. Шул уңайдан аның музей фатирында 140 мизгел дип аталган күргәзмә ачылды. Биредә язучының аз билгеле кул язмалары, фотосурәтләре һәм шәхси әйберләре тәкъдим ителә. Шәриф Камалның вафатыннан соң ачылган әлеге музей фатиры Казанда татар язучыларына багышланган иң беренче әдәби музей булуы очраклы түгел. Үз вакытында Шәриф Камал Татарстанның иң әһәмиятле һәм абруйлы язучыларының берсе, остазга үрелгән шәхес була. Тик моңа ирешкәнче аңа тормышның агын да, карасын да күрергә туры килә. Шәхесләр сәхифәсендә Шәриф Камал турында сөйләрбез. Ул серле кеше була. Чын исеме Шәриф Камалетдин улы Байгилдеев. Үзе тыйнак, тыныч, күңелендәгесе иҗатында. Шәриф Камал музыкаль кеше булган. Музыканы яраткан, скрипкада уйнаган, җырларны яраткан һәм үзенә якын тема булган чиракта менә хатирәләр бар ул турыда. Ул инде бик нык ачылып, җәелеп, озак сәгатьләр буена сөйли алган. Күпмер дәрәҗәдә бәлки кырыста булып тоелгандыр кемгәдер, ләкин мәсәлән балалар йортында эшләгән дәвереннән калган хатирәләр бар. Анда инде аны бик күп балаларга бер юлы менә ата кеше булырга тырышкан ул, әти кеше булырга тырышкан, якларга, сакларга. Шәриф Камал Мордовияның татар Пешләсе авылында туган. Әтисе аны гаилә эшен дәвам итәр, мулла булыр дип өметләнә. Тик язучы кеше яшьтән гыйлемгә омтылган. 17 яшендә өйдән чыгып китә, Истанбулга барып укырга тели, чит илгә ул бернинди документсыз китә. Дарул Мөгаллимин дигән уку йортында ул иргә тыңлаучы булып йөри. Андагы белемнән дә канәгать булмыйча, инде Әләсарга китәргә карар кыла. Истанбулдан Измирга җәяү барып, аннары Измирда инде пароходка утырып, бер иптәш белән алар шулай Каһирәгә барып җитәләр. Ләкин анда да ул бәхет тапмый, һәм инде ул ашы туклы яшәп, кичкә генә шунда бер ел тирәсе вакытын үткәреп, аннары кайтып төшә инде Россиягә. Россиягә кайткач, Шәриф Камал Хаят исемле кызга өйләнә. Гаилә өчен җаваплылык алгач, инде ачлы туклы яшәп булмый. Ул Донбасска шахталарга юнәлә. Щербиновка руднигында забойщик, шахтер булып эшли. Ул әле Каспий диңгезе буйларында балыкчы булып эшләп ала. Анда бик күпне күрә, гади кешеләр тормышын күрә. Ул менә аеруча мөһим аның киләчәк иҗаты өчен. Һәм инде 1905 елда аны абыйсы Гыймади Петербургка чакырып ала. Санкт-Петербургта Шәриф Камал татар балаларына белем бирә. Ә инде Нур дигән беренче татар газетасының беренче басмасында аның тәүге шигырьләре дөнья күрә. Сада дигән шигырьләр җыентыгы иҗатының шишмә башы. Шәриф Камал озак кына Оренбургта да яшәп ала. Анда балалар йорты мөдире була, укыта. Нәкъ менә шунда Муса Җәлил белән таныша. Вакыт газетасында, Шура журналында эшли. Вакыт газетасы мөхәрриятендә хисапчы булып, корректор булып, әдәби хезмәткәр булып эшли. Ул көндез редакциядә эшли, хатларны укый, бүтән хисап эшләрен эшли. Инде төннәрен иҗат белән шөгыльләнә. 1910, 11, 12 еллар аның иҗатының бик нык актив чорлары. Хикәяләр бик күп яза ул. Инде 13-14 елларда да язуын дәвам итә. 14 елда аның хикәяләр төркеме исемле бу прозаик җыентыгы барга килә. 1915 елда исә бөтен кешегә билгеле Акчарлыклар повесте китап булып басылып чыга. Шулай да беренче чиратта ул әдәбият тарихына нәкъ менә 20 йөз башында татар реалистик әдәбиятына нигез салучыларның берсе буларак кирип калды. Аның әсәрләре ул татар язмышы, татарның ачы язмышы турында. Игътибар итсәгез, аның исемнәрендә генә дә чит илдә, Акчарлаклар, Буранда, бәхет эзләгәндә. Кем хатырымны
Canı kiyim koyundu şul yamalakны. Шәриф Камал драматург буларак та танылу ала. Аның Хаҗи әфәнде өйләнә әсәре инде күп кенә театрларда куелды. Автор муллалар тормышын яхшы белгәнгә күрә, руханилар арасындагы ямьсез күренешләрне фаш итеп, ышандырырлык итеп язган. Барысы да тормыштан алынган. Шахтерлар темасына кызгыннар уясында дигән хикәясе дә, драма әсәре дә бар. Ә инде Совет чорында Матур туганда романы да казана. Яңа кеше туу турындагы әсәр белән бик күп буын тәрбияләнде. Шәриф Камал күбрәк кулдан язган, аның гарәп хәрфендә, латин хәрфендә кул язмалары сакланган. Әмма инде 30-нчы елларда менә төрле документлар язарга кирәк булгач, бу язу машинасын алалар һәм язу машинасына махсус татар хәрефләре өстиләр. Башкала Шәриф Камалның соңгы сыйыну урыны булган. Казанга ул 1925 елда күченә. Башта Каюм Насыйри урамындагы йортта яши. 1928 елда Шәриф Камал әлеге йортка күченә. Билгеле инде, биредә дә танылган шәхесләр яшәгән. Әйтик, Мөгаллим Нургали Надыев күрше фатирда гомер итә. Ә инде Шәриф Камал үзенең гаиләсе белән икенче катка урнаша. Әлеге баскычлар әле дә булса Шәриф Камалның һәм аңа килгән дуслары турында, чырдашлары турында хатирәләр саклыйдыр. Шәриф Камал янына татар мәдәниятының бик күп танылган шәхесләре килгән. Бу йортта Муса Җәлил, Гадел Кутуй, Кавый Нәҗми, Кәрим Тинчурин, композиторлардан Мансур Музаффаров, Александр Ключерев була. Фронтка китәр алдыннан Фатих Кәрим дә кирип чыга. Бу аның бәхилләшүе булган. Әйтик, фатирда торган рояль Салих Сәйдәшев исеме белән бәйле. Бу рояльне Шәриф Камал үзенең кызына сатып алганда, ул вакытта иң танылган яшь музыкант буларак Салих Сәйдәшевкә мөрәҗәгать итә. Һәм алар менә Сәйдәш тәкъдиме белән нәкъ менә шушы инструментны сатып алалар. Шәриф Камал хатыны Хаят белән 4 бала тәрбияләп үстерә. Шулар арасыннан кызы Зәйнәп белән язучының аерым мөнәсәбәте булган. Ул әтисенең документлар белән бәйле эшләрен дә башкарган. Ә соңыннан аның эшен дәвам итүче, мирасын саклаучыларның берсе. Это моя бабушка Зайнаб Шарифовна Байгильдеева. Бу минем әбием Зәйнәп Шәриф кызы Байгильдеева. Шәриф Камалның кызы. Әбием күп еллар бу музейны җитәкләгән. Әтисе белән бәйле бүтән материалларны музейга тапшырган. Мин дә аның үзендә булган сирәк китапларын музейга бүләк иттем. Зәйнәп үз вакытында Шәриф Камалның Ленин орденында дәүләткә биргән. Менә Шәриф Камалның туган көненә кызы Зәйнәп бүләк иткән шушы чинаяк һәм бу чинаяк һәр вакыт шушы мичнең шушы урынында тора торган була, чөнки анда җылы. Музейда Шәриф Камал яшәгәндәге мөхитне сакларга тырышканнар. Һәр предметның үз тарихы бар. Әйтик, өстәле икәү булган. Берсен ул Оренбургтан алып килгән, ә икенче өстәл Кәрим Тинчуринныкы. Ирен кулга алгач Заһидә ханым аны Шәриф Камалга бүләк иткән. Шунысы игътибарга лаек. Драматургны халык дошманы итеп игълан иткәч, Шәриф Камал аннан йөз чиермәгән. Заһидә ханым белән күрешеп йөргән бердән-бер диярлек кеше булган. Без күрәбез 36 елда, 37 елда да җыелышларда бу фикер алышу булганда Шәриф Камал язучыларны якларга тырышкан мөмкин кадәр. Монсы бер икенче бер әлбәттә Шәриф Камалның үзенә бәлки тигән булырлар иде. Бу менә ул һаман да теге бер сер, ничә Шәриф Камал тимәгәннәр. Югыйсә Шәриф Камалга карата булган претензияларның, шикаятьләрнең берсе ул халык дошманнарын ачыкламаган, сатмаган, менә аны шушы халык дошманнарын ачыкламаганы өчен булса да алып китә алган булырлар иде. Ләкин безнең уйлавыбызча Шәриф Камал ул вакытта татар әдәбиятында иң күренекле бер язучы буларак һәм иң мөһиме бернинди дә менә бу сәяси группировкаларга, бүленешләргә кермәгән, карамаган язучы буларак инде Совет хөкүмәте тарафыннан аерым бер дәрәҗәдә торган язучы булгандыр. Шәриф Камал үз чорының яшь язучылары өчен әдәбият аксакалы булган һәм күпләргә әдәби хезмәткә фатиха биргән. Хәзер аның исемендәге премияләр уза, аның белән яшьләр кызыксына. Гомумән үзебез әдәбият белән кызыксынабыз. Әллүки каналына барабыз. Бу каналда инде безнең бүтән шагыйрьләр белән бергә, язучылар белән бергә Шәриф Камал иҗатында һәм аның тормышы турында кызыклы фактлар белән байтабыз. Һәм миңа калса ул яшьләргә кызык. Мин Шәриф Камалның буранда әсәренә инсценировка яза башладым. Безнең Кариев театрына Анастасия Букреева килгән иде. Инсценировка мәктәбе алып барды. Шуннан инде мин яза башладым, буранда әсәрен сайладым. Әле язып бетермәдем. Шуңа күрә үземә яңа фактлар алыр өчен, яңа кызыклы, белмәгән мәгълүмат алыр өчен һәм рухланыр өчен килдем дип әйтсәм була инде. 2023 елның ноябрендә беренче тапкыр аның көндәлекләре басылып чыкты. Инде бу сабыр елның бер көнендә ул нәрсә уйлаган.
бу көндә булган мөһим вакыйгалар, шулай ук әлеге көндәлекләрдә тәкъдим ителә. Аерым бер әсәр язылган, кем белән аралашкан, менә шулар аша, шул көндәлекләрдәге материаллар аша без Шәриф Камалны түгел, шул шигырьне аңлый алабыз. Шәриф Камалны әле өйрәнәсе дә өйрәнәсе, хәзер аның Акчарлыклар әсәрен Харис Якупов иллюстрацияләре белән татар һәм рус телендә бастырып чыгарырга әзерлиләр. Язучының хикәяләрен дә туплап нәшер итәргә кирәк. Гаилә тарихында да актаплар шактый. Шулай ук публицистикасын өйрәнергә һәм бастырырга да ният бар. Илгира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Бакырчы авылы тарихы. Бакырчы авылы турында Коюм Насыри үзенең Бизгә иязе авыллары буенча дигән китабында язып киткән. Ул бу вакытта 1838 елдан бирле Бакырчы авылы бар дигән. Спортка гашыйк милләттәшебез. Уфадан җирле хәбәрчебез. Бәйрәм табыннарында җыйган шушы артык килограммнарны һәм гомумән орканы сәламәтләндерәм дигән Бүздәк халкы әлбәттә инде Вадим Нургалиевны белми калмый. Һәм менә миңа да бүген Вадимны якыннан белергә туры килде. Татар халкын авылларсыз күз алдына китереп тә булмый. Татар авылларында булган җылылык, гадилек, катыш купшылыкны да башка бер урында да табармын диме. Табигатьте, һавасы турында әйтеп тә торасы юк. Бүген сезне Татарстанның Яшелүзән районы Бакырчы авылы белән таныштырасыбыз килә. Бик борынгы салау, тарихы Казан ханлыгы чорыннан ук килә. Теманың дәвамы Гөлия Садыкова әзерләгән видеоязмада. Таңнар туган Бакырчымда, көн яралган, бу урынны кайсы бабам сайлап алган. Таңнар туган авылыма нур сибелгән, ауга салган һәр баласы балкып көлгән. Рәйхана Зәйнуллинаның Бакырчымда таңнар ата шигыре әлеге авылны күргәннән соң туган бөтен хис кичерешләрне гади, шул ук вакытта матур итеп әйтә дә бирә. Искиткеч табигать кочагында Бакырчы авылы, ике тау битенә сузылган, тау астында елгасы да бар. Бик борынгы салавыл, Казан ханлыгы чоры авыллары теркәлгән исемлектә дә Бакырчы авылы бар. Тарихи чыганакларда һәм халык авыз иҗаты әсәрләрендә дә искә алына. Бакырчы авылы турында Коюм Насыри үзенең Бизгә иязе авыллары буенча дигән китабында язып киткән. Ул бу вакытта 1838 елдан бирле Бакырчы авылы бар дигән. Бар. Менә һәм ул безнең инде Әрә Бакырчысы дип атала. Безнең Бакырчы халкы элегелектән бик көчле булган. Һәм аны күрше авыллар Кара Баганалы авыл дип әйткәннәр. Чөнки үзенекен бер вакытта кешегә бирмәгән, кешенекен алмаган. Менә монда урман эчендә булган, чөнки битен тарих буенча качкыннар да булган. Шуңа күрә татар авыллары битне күбесенчә урман эшләрдә качып утырганнар. Ләкин безнең Укша елгасы бар. Авылны икегә аерып торган. Бүген дә ул язы вакытларында гына әзрәк кенә ташый. Һәм шунда әз генә йомычкалар агып килгән. Йомычкалар алып килгәндә, менә монда авылы бар бит дип әйткәннәр. Аннары Бакырчы исеме дә бакыр кыючылар белән булган, менә шул эшчәнлек, хезмәт бик көчле булган. Борын-борыннан безнең авыл халкы тирә авыл кешеләргә, Чуаш авылларына йөргәннәр, кый казып. Аннары хатын-кызлар кул эшләренә бик оста булганнар. Һаман шул терлек туар асрап, йон эрләп, алар күрше авылларга чыгып, шәлләр бәйләгәннәр.
ишекләре шушы чорның шушы вакытныкы. 1870 елдан әйдәме? 1870 елда. 31-дән 91-гә кадәрге ул безнең 4 еллык мәктәп булып тора. 91 елны колхозлар оярылгаштан, мәктәпләр бүленгәчтән безнең авылыбызда 91 елны Хамза Зарипович Исмагилов җитәкчелегендә һәм авылыбызның председателе рәисе Алар ярдәме белән 3 күпер салынды. Тимердән, таштан ныклы итеп күперләр. Бахтияровлар аннан соң алар авыл уртасында хаким мәйданчыгы ясадылар. Бахтияровлар юлларны гел дә бик әйбәт карап тордылар. Бүген көндә дә карап торалар алар юлларны. Бергәләшеп Бахтияровлар, Әлфия Бахтиярова, Равил абый Бахтияров узган ел зират әйләнәсен мәчет тирәсендә тотылган кыймалар кебек әйләндереп алып бик зур эш башкардылар. Авыл читенә алып зиратка хәтле юл салуда ярдәм иттеләр, тагын юл салдылар алар. Бакырчының уңган, белемле, иманлы ул кызлары күп. Һәр берсе үз җирен яратып гомер итә. Мин бу авыл кешесендә, мин бу авылда Киров колхозында эшне башладым. Киров колхозы 3 авылдан тора. Бакырчы, Арҗигез, Иргенче авыллары. Шул авылда башта 10 ел баш агроном булып эшләдем. Аннары 15 ел колхоз председателе. Менә бүтән яшьлегем шунда узды. Яратасызмы авылны? Авылны яратабыз. Авыл безнең халык бик ярдәмчел, эшчән халык. Бу халыкны яратмыйча булмый. Мин үзем җагыда әйтәм, шушы авылда туып үскән, мәктәпне бетергәсендә колхоз направлениесен дип әйтим инде. Мин укырга киттем Казан ветеринария институтына. И монда авылда калдым, шушы Киров-Шимендә колхозда. Ничә ел ветеринар булып эшләдегез? 46 елга якын эшләдем. Яраттыгызмы хезмәтегезне? Яратмыйчанды хайваннар янында көне-төне. Әти минем бит санитар булган. Гомер буе пенсия колхозда эшләп чыкты. Менә мин аның дәвамчысы булдым. Малаем укып чыкты. Туган үскән җирдә генә бәхетле була кеше. Дәвам итәрбез. Гөлия Садыйкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Яшелүзән районы. Бүздәк районы үзәге Бүздәктә яшәүче Вадим Нургалиевны Башкортстанда пауэрлифтинг һәм масс-рестлинг кебек спорт төрләре белән шөгыльләнүчеләр яхшы белә. Вакыты усулы белән нефть чыгару өлкәсендә эшли башлагач, фитнес тренеры булырга телим дигән уй башына килә аның. Һәм шул көннән яңа төрле һөнәрне үзләштерүгә күп көч куя. Тренажер залы инструктор юнәлеше буенча һәм балалар фитнес инструктор юнәлеше буенча курслар үтә. Башкорт дәүләт педагогия университетының физик тәрбия бүлегенә укырга керә. Максатчан егет белән җирле хәбәрчебез Гөлшат Сафина таныштырыр. Бәйрәм табыннарында җыйган шушы артык килограммнарны һәм гомумән арканы сәламәтләндерәм дигән Бүздәк халкы әлбәттә инде Вадим Нургалиевны белми калмый. Һәм менә миңа да бүген Вадимны якыннан белергә туры килде.
Бала чакта малайлар белән футбол уйнап, соңрак үй шартларында күнегүләр ясый башлаган Вадим Нургалиев спортка кечкенәдән гашыйк булучылардан түгел. Уфа дәүләт нефть-техник университетында белем алганнан соң гына үз юлын тренерлык белән бәйләргә хәл итә ул. Спортка не килергә булдым, чөнки мәктәптә мин спортны бик яратмый идем инде. Теге бик көчлерәк малай идем, шуңа ул миңа теге психологик рәвештә сеңеп калды. Башка минем көчле буласы килә, шул мотор форма төзисе килгәни. Аңласа шуннан инде ни фитнес буенча, спорт буенча китергә булдым. Уфада узган пауэрлифтинг буенча республика кубогы һәм беренчелегендә катнашып, үз авырлыгындагы категориядә Башкортстанның иң көчле спортчылары исемлегенә кергән яшь егет күптән түгел Эльбрус тауында яулаган. Бүздәк районының иң зур өстәмә белем бирү үзәге булган Олимпта бүгенге көндә 2000-гә якын бала шөгыльләнә. Шуларның бер өлешен Вадим Федрат улы пауэрлифтинг һәм масс-рейсинг кебек спорт төрләренең нечкәлекләренә төшендерә. Бу безнең яңа спорт төре, масс-рейсинг, ул аны якутлар уйлап чыгарганнар, якутлар. Мин үзем бик күп катнаштым. Беренче урыннарны алдым. Без Уфа каласында масс-рейсинг буенча катнаштык. Мин үзем бит инде бик зур дәрәҗәдә чемпион җиңдем бит инде. Бөтен дөнья чемпионы җиңдем. Якутлар бу спорт төрен дөнья аренасына чыгарсалар да, бу спорт төре бит инде татарлар өчен безнең эчендә популяр булып кала. Татарча без таяк тартышкына диябез. Үзе тәрбияләгән яшь спортчыларның рух көчен ныгытуга җитди өлеш бирә Вадим. Кайберләре белән ярышларда көч сынап, призлы урыннарда яулаганнар. Үзләренең остазларын балалар хөрмәт итә. Мин Вадим Федорович яратам, ул упражнение яхшы күрсәтә. Вадим Федорович игътибарлы, тариф, көчле рухлы тренер. Сәламәттәндә сәламәт рух. Өстәмә белем бирү үзәгенең директор урынбасары Татьяна Хабайбуллина әйтүенчә, биредә үзенең тренер эшчәнлеген 2019 елдан алып барган Вадим Нургалиев профессиональ яктан үзен гел үстерә, төрле тренинглар, укулар үтеп тора. Педагог очень развит, все развиты. Педагог һәр яклап үсеш алган. Ул фитнес-тренерда, балалар белән дә шөгыльләнә, төрле квалификация күтәрү курслары да узды. Шул уңайдан Мәскәүдә дә. Белгечлеге буенча үзен ныклап үстерә. Үзәкнең спорт буенча тренеры Эльвира Деникеева коллегасының тырышлыгын, куйган максатларына тугры булуын ассызыклый. Үзенең яшь булуына карамастан, ул үзенең эшен бик әүзем алып бара. Нисек безнең менән коллегалары менән, шулай укучылары менән дә бик әүзем эшләй һәм әлбиттә үзенең дөрес направление менән бара дип әйтәйек. Күңеле белән камиллеккә омтылучы егет берничә ел элек намазга баскан. Вадим Федрат улы турында Бүздәк районы имам мөхтәсибе Фәрит Гыйззәтуллин бик уңай фикердә. Ул төрле яклапта, алхамдулилlah, туры килгән, спорт яклапта, дин яклапта, шимбә көнне укырга йөри, вакытын таба. Укырга да, хезмәт итәргә дә, эшләргә дә төрле яклапта. Уңган җегет. Фитнес-тренер һөнәре миңа кешеләрдә спортка карата сөю уятырга һәм сәламәт булырга мөмкинлек бирде, ди яшь белгеч. Теләгән һәр нәрсәгә дә ирешеп була, дип яши спорттан тыш вакытын үз-үзен үстерүгә багышлаган Вадим Нургалиев. Башкортстанның Бүздәк районыннан Гөлшат Сафина, Рузил Имамов, татарлар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбызны бөек шагыйрыбыз Хәсән Туфан шигырь юллары белән төгәлисе килә. Һәр галимнең, һәр шагыйрьнең сүзе җитсен иде һәр бер күңелгә. Җилләр, сулар тавышы шикелле үк үзләренең асыл телендә. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.